Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Хокук бузуларны ачыклыйлар. Прокуратура хезмәткәрләре ишегаллары буенча тикшерү уздырды. Техника һәм җиһазлар тапшырып кына калмады, хәрбиләрне бәйрәм белән шәхсән котлады. Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина яңа СВО зонасында булды. Хокук бузуларны ачыклыйлар. Прокуратура хезмәткәрләре ишегаллары буенча тикшерү уздырды. Алар коммуналь хезмәтләрнең кар яву нәтиҗәләре белән эшләүләрен карый. Моның сәбәбе шауларның ишегаллары вакытында җыештырылмау, юлларда барлыкка килгән чокырлар, балкон түбәләрендәге боз сөңгеләре, йорт түбәләрендәге кар катламнары турында шикаятьләр. Кисәтүләрсез генә булмады. Тулырак алдагы минутларда. Бу кырыкта 10 йорты ишегалды. Подъездларның түбәләрендә зур кар катламнары. Аларны тикшерү белән прокурор ярдәмчесе килгәч чистарта башлаганнар. Бер дә яшәүче халык моңа аеруча шатланган. Алар вазгыять үзгәрер дип өметләнеп, үз дәгъваларын белдерделәр. Аларның сүзләренә караганда түбәләрдәге кар катламнарыннан тыш юл өлешендә тирән чокырлар барлыкка килгән. Все само собой происходит, с крыш слетает само по себе. Убираются, сами видите, пока уже не начинают скандалить, не убираются. Смотрите, какие колеи во дворе. Сразу все ясно станет. Вообще плохо чистят. Сегодня вот машины приехали, трактора, уже там более-менее хоть видно. А так вот идем, где придется. Ну мы ладно. Главное, что люди-то тоже ведь и скользко, и все. Яңа шәһәрнең 12-07 йорты ишек алдында шундый ук күренеш. Подъезд түбәләрендә шулай ук 5-нче кат балконнарында кар. Прокуратура хезмәткәрләре барлык хокук бузуларны терки. По результатам прокурорских проверок внесено 15 представлений об устранении нарушений законодательства в адрес управляющей компании города, а также составлено 7 административных материалов по части 2 статьи 14.1.3 Кодекса об административных правонарушениях в связи с ненадлежащим исполнением обязанностей по уборке придомовой территории и общедомового имущества. Надлежащая уборка дорожной инфраструктуры от снега находится на контроле прокурора города. Чалда барлыгы 11 идарәче компания тәкъдимнәр алды. Коммуналь хезмәткәрләргә кар чистарту эшләрен башкарырга кирәк. Подъезд түбәләрен чистартырга, карны чыгаруга, ишегалларындагы юлларда барлыкка килгән тирән чокырларны бетерергә һәм башка бик күп эшләр башкарырга кирәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема, бер чиса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Ватанны саклаучылар көне уңайыннан Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина яңа СВО зонасында булды. Ул шефлыкка алынган бүлекчеләргә шактый күп техника һәм җиһазлар тапшырып кына калмады, ә хәрбиләрне бәйрәм белән шәхсән котлады. Савырчыларга нәрсәләр җибәрелеге турында алдагы минутларда сөйләрбез. Хочу поблагодарить вас за вашу верность присяге, за стойкость и мужество, проявленные в ходе специальной военной операции. Депутат тарафынан КАМАЗ һәм Халык фронты белән берлектә оештырылган чираттагы гуманитар миссия бер юлы ике мөһим датага. Ватанны саклаучылар көненә һәм беренче КАМАЗ йөк машинасын чыгаруга 50 ел тулуга багышланган иде. СВО башлангач та сугышка битараф булмаган һәркем җиңүне якынайту өчен берләште дип белдерде Альфия Кагогина. Наши бабушки как на работу с утра ходят для того, чтобы вязать сети, что-то печь, что-то готовить для своих внуков, для своих детей. И мы на постоянной основе каждые 2 месяца привозим очередной груз. Чираттагы йөк составында 8 берәмлек йөк һәм җиңел автомобильләр, радиоэлектрон көрәш системалары, квадрокоптерлары, запас частьләр һәм тәгәрмәчләр, металл һәм төзелеш материаллары, маскировка челтәрләре, йөк капчыклары, окоп шәмнәре, шулай ук посылкалар һәм хатлар, ватанны саклаучылар көненә туганнарыннан һәм якыннарыннан бүләкләр, һәм бу әле барысы да түгел. Но еще и гостинцы к праздничному столу, наш вкусный, сладкий, домашний чак-чак и наша традиционная колбаса козы. Я надеюсь, что в землянках вечером вы обязательно со своими братьями, со своими сослуживцами нальете чая, вспомните свой дом, и тепло наших сердец, тепло сердец ваших родных
будут с вами. Yükning umumiy og'irlig'i 105 tonnadan ortiq, summasi 82 million so'm tirasi. Liliya Gatina, Yo'g'aliqlar. Ураза тотушылар ихтибарына иртәгә изге Рамазан айының 8-нче көне сәхәр аша төнге 4 сәгать 26 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу вакыты 16 сәгать 59 минутка туры килә. Рамазан айының 1-нче 10 көне ул рәхмәтләр иңү көннәре булып санала. 2-нче 10 көне Аллаһы Тәгаләнең ярлыкауына ирешү һәм соңгы 10 көне җәһәннәмнән котылу көннәре булып исәпләнә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. 8 март якынлаша һәм күпләр алдында шундый сорау туа. Шуннан да мотор һәм зауклы булсын өчен әнигә, сеңелгә, дус кызга, хезмәттәшләргә, яратан хатыныңа нәрсә бүләк итәргә? Без җавапны беләбез. Чайное дерево кибетендә 8 мартка сезнең бүләккә озак истә калсын өчен барысы да әзер инде. Сезне 105-нче сәүдә үзәге Вахитов урамы адресы буенча 1-нче катта көтәләр. Керү энтузиастлар бульвары ягыннан. В нашем магазине большой выбор боксов подарочных. Причем боксы для здоровья. В бокс входит и варенье, бальзам, и чай. Бүләк бокслары эстетиканы бәяләүчеләр өчен идеаль вариант. Бокслар эчендә тәмле чәй һәм затлы тәм-томнарның гармонияле кушылмасы. Ә бу чәй һәм сыйфатлы десертлар белән корзиннар өчен хит. Здесь идет чай прессованный, здесь идет пастила без сахара, бальзамы для иммунитета безалкогольные, естественно, алтайские, также варенье сибирское и кедровые конфеты. Алтай җыелмалары сәламәтлек турында кайгыртучы хатын-кызларга бүләк, азык-төлек туп-туры Барнаулдан, киштәләрдә сирәк очрый торган табигый үләннәрне күрергә була. Моннан тыш монда шоколадның бик зур сайлау мөмкинлеге. Классиканы бәяләүчеләр өчен чикләвекле, әче һәм сөтле шоколадлар, әлбәттә бүләк тартмаларында конфетлар. В нашем магазине «Чайное дерево» можно найти интересные и вкусные подарки. Это и чай, и кофе, и прекрасный вкусный натуральный шоколад. Айрым горурлык бурзян умартасыннан легендар башкорт балы. Монда сез идеаль чәй сайларсыз. Сайлап алуга 170-тән артык сорт тәкъдим ителгән. Кара һәм яшел, классика һәм өстәмәләр белән пуэр һәм улун. 8 мартка хатын-кызлар чәй генә түгел, кахвә дә алырга ярата. Сез бирдә Бразилия һәм Танзаниядән затлы арабика, шулай ук уникаль сортларны табарсыз. Смело приходите к нам в «Чайное дерево» за подарками. Мы подберем вместе интересный вариант, и одариваемый будет очень рад. Чайное дерево кибете адресы 105-нче сәүдә үзәге Вахитов урамы 1-нче кат. Керү энтузиастлар бульвары ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Тяжело было слышать, особенно... Алло. Бабушка, привет! Как я рад тебя слышать. Вот теперь все хорошо. Слуховые аппараты «Вслышу-вижу» со скидкой 12% до 28 февраля.